2-ші гимназиядан Замба КВН командасы көрсәті. Исәнмесез, дуслар, сезнең алдыгызда Замба КВН командасы. Бу нәрсә? Бу кем? Белмим. Сіз нәрсе, қызлар көргеніңіз юкмыни? Замба КВН командасында қыз? Хей, а сенің әнең менің әнем түгіл ме? Юк. А неге сен шундай шибәр минем шикелле? Эй, ә синең әниең столовыйда эшләмиме? Юк, неге? А кайдан аны шундый тәмле дешевый аш? Хей, Әлназның әнисе синең әнең түгел ме ул? Соң юк дидем бит инде. Неге сен шулай Илназ сымак шибәр? Егетләр җитәр инде. Сезнең алдыгызда Замба КВН командасы. Замба, замба, Алға! Ә безнең беренче миниатюра урамда булган хәл. Күз алдыгызга китерегез, авыл дискәтүгендә булган хәл. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. What you waiting for? Put your back in it. Just a little more. Дуслар арасында булган хәл. Дустым, миңа шүкешкәм токта кирәк иде. Хәзер. Менә шүкеш. Менә токта. Рәхмәт, дустым, коткардың. А сезгә безнең чыгышны җайлырак карар өчен без палас җәйдек. Илназ, син аңгырам әллә? Нинди палас? Бу бит ковер. I am the one, don't waste your time, don't need a gun to get respect. Күз алдыгызга китерегез, парикмахерскийда булган хәл. А син точно парикмахермысың? Ә юлда шундый вакыйгалар да булгалый. Инспектор ГИБДД Сахибуллин Илназ. Документлар. Мәгез? Нәрсә? Взятка? Инде взятка, документлар. Полис. Полис? Ме? Нәрсә? Взятка? Полис. Техтранспорт. Техпаспорт. Мәгез? Нәрсә? Взятка? Эй, аңгыры. Мә инде үзеңнең ес сумыңны. Нәрсә? Взятка? I am the one, don't waste your time, don't need a gun to get respect. Upon the wrong guy, no matter where we go. Ә кодыга без җыр әзерләдек. Шакалака. Шакалака. Че. Икенче. Замба. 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 Кызлар молайлар. Бөтенесе җыелды монда безне карарга. Рарга. Көн
сайын мәктәптә жыйылабыз мәзәк уйларга. Уйлап бетергәчтен без барабыз редактурага. Замба, яңа состав замба. Сәхнәгә чыгып шаяртабыз без бит замба. Замба, хәзер килде вакыт сезнең белән саубулашыр. Замба, су булыгыз! Сезнең алдыгызда Замба КВН командасы чыгыш ясады. Рәхмәт, дуслар! Замба, сау булыгыз! Хорош!